Менә шушы шая кыз артистны күрмәгәндә, шулай да артист булам дип хыялланып үскән шая кыз ничек театрга кереп китте икән? Мен театрга кереп киттем. Гел бит минем хыялым артистка булу. Мин башка бер нәрсәгә хыялланмадым. Чөнки инде ул вакытларда без унарны битергәндә, 10 классларда укыганда, 8 классларда укыганда безнең авылларга артистлар килә башлады. Мин Әлфия Павзалова белән дә үзем барып таныштым. Артистка буласы килгәч, Әлфия Павзаловны инде бик күргән юк. Ул вакытта телевидениедә бит әле юк иде инде. Ну, бик популярный, бик әйбәт артистка дип, җырчы артистка дигәч инде Түбән Әлкидә инде Әлфия апа мәктәптән ерак түгел, бер квартирага кергән икән дигәч, мин әрсезлегем булган, мин оялмаган бер нәрсәдән. Хәзер алай эшли алмас идем инде. Но ләкин яшьләрдә артистка буласы килгәч, артистны эзләп киттем. Әлфия апа су буена балаларының керләрен чыгарга төшеп киткән вакыты туры килде. Мин дә төштем аның артыннан. Менә елга буенда ул диделәр дә, шушында беренче Әлфия апаны күреп, Әлфия апа менә исәнмесез дип исәнләшеп инде. Мәйтәм, минем дә артистка буласым килә дидем дә, нәрсә эшли беләсең кызым? Мәйтәм, менә җырлыйм да мин, мәйтәм, аннан соң менә драма артисткасы да буласым килә театрда дип инде. Бик әйбәт, менә филармонияга кызлар җыялар, ансамбльгә диделәр инде. Менә шушында барып кара, әгәр дә сәләтең булса, сине алырлар дип инде. Шулай итеп, Әлфия апа белән таныштым. Аннары килделәр, Рәшит Багаповлар килделәр, аннары килделәр Күчмә театр безгә, Сулган чәчәкләр дигән. Бик инде кызганыч, шешенеп беттек, җылап инде бөтен халык инде. Сулган чәчәкләр. Мәхәббәттән саргаеп үлә инде, Саргай исемле. Күз алдында тора. Менә шушыннан инде мин бер кайда да бармыйм, бары тик артистка гына булам дип, театраль училищега хат яздым. Әмма ләкин миңа килде җавап, 4 җылдан соң гына алалар икән, 4 җылдан соң бу җыл. Курс җыяларында. Мин нәмәле уны битергәч, димәк, тегеләр бер ел башлаган булганнар инде. Сезгә сеңелем көтеп торырга туры киләләр әле дип, миңа җавап яздылар. Шуннан инде мин нишләргә дә белмәдем. Казанга баргач, ял итәргә чыккач инде каникулда инде Казанны карап йөргәндә иптәш кызым Талия күрсәтеп йөри иде. Спасский башня, менә бу Кремль янында инде. Шушында бер таблетка бар инде, шулай язылган инде. Күчмә театры, республиканың Күчмә театры дип язылган. Бу 63 елның июнь айы иде. Шушында, ай Алла, мәйтәм, безнең авылга бит киләләр бу артистлар. Кирип чыга әле, мәйтәм, минем монда таныш кызым бар, безгә кергәннәр квартирага, мәйтәм, Мәйсәрә исемле Старман кызы булган инде. Атлар алыша идек. Шуны карарга дип, күрергә дип кирсәк, bütün artistler var da, filarmoniya teatr artistlari. Barысы da ketkenler отпускага, анда директор калган, режиссер, и у вакытта парторг бик дәрәҗәле кеше иде бит инде. Шунда алар кайтырга дип чыгып баралар. Ә без мендек 2нче этажда иде. Шушында мен уйлап тормадым. Мәйтәм, абый, Мені абай deyip etem indi. Abay, men etem, meni artistlik kaldığız el, benim bikti artist bulasım keylem etem. Neymiş? Училище bitirdin diye, kaya bitirdin diye sorayındı bu. Yok meydem bitirmedim men. Men meydem bikti bulasım keyle. Men meydem irenip jiriydim sizin yanınızda meydem demindi. Nerse işli bilesin kızım deyip soradılar indi balar ismin neşip dediler meydem. İsmim İslamiye. Yugar Elki'den keldim men etem. Nerse işli bilesin ne deydi. Nerse gereksin meydem sizge. Nerselerge gerek. Egzamenlarını bilmem bitmeyin. O vakti koyan bilesin okumağa. Hazır jırlı bilesin mi dey? Meydem bilem. Nuku jırlap kürsət әлі. Kama buğya doğan yakla, güller üze тұрған yak. Deyip jırladım. O vakta bik популярный, bik modный kiyilindi. Yarar dey. Şiir sili bilesin mi deyler indi.
Равил әби Сырын Томашев. Мәйтәм біләм, мүмкін сөйләлі дей, алсу, урам буйлап алсу килә, үзе матур, үзе сикемле, үзе усал, үзе былай бір дә усал түгел кебек шикелле, деп қойдым. Ага, ярар, мұнсы да бар дей. Театрда, сәхнәдә, самодеятельностьта катнашасың дей. Катнашам әйтәм, нәрсә эшлисең? Галия Бануны мен әйтәм, мен авылда инде, вакытта бик эшлиде авылларда спектакльләр. Халык театры. Халык театры. Халык театры деп инде Үзешчән театрда. Үзешчәннәр инде. Вакытта не инде аның шундый заман иде инде. Шуннан инде анан үзек күрсәттем. Әде менә булайрак эшләсәң ничегрәк була. Ал Равил әби әйткәнчәрәк эшлим инде. Шуннан ниде уен коралында беләсеңме ди. Яни мәйтәм беләм, ниде баянда тарта беләмәс генә мәйтәм, итальян гармонда уни беләмәс генә, мандолинада уни мәйтәм шииртә ди мәктәптә бездә. Оркестрлар бар иде бит мәктәптә. Шул хәтле безне җырларга биргә өйрәтәләр иде. Менә шушылай итеп, шушы мәктәптә алган экзаменнәләрем барсы да белемнәрем бөтен театраль училищеда укыган артистлар шикелле бөтен экзаменнарны бирдем дә, булар кирип киттеләр, сөйләшәләр хәзер, чыктылар да, беләсезме нәрсә? Бик тә син безгә ошадым, безгә нәкъ менә синең шикелле бер кыз кирәк диделәр. Без сине алабыз, сеңелем ди Мөхәммәд әби Хамзин иде вакытта директор. Без сине алабыз, әмма ләкин артистның аның акчасы юк, квартирасы юк. Кияүгә чыга алмыйсың, гомер буе юлда йөрисең, акчасы бик әз диде инде. Абый булсын, миңа үй дә кирәкми, квартира да кирәкми, акча да кирәкми, кияү дә кирәкми, только артистка алыгыз дип, мені бұлар алдалар, бар қайтып, әнейіңе, менә біз нәрсе әйттік, шуны әйт, біз сені алабыз. Келесің келсе фәлән күнні, июльдің 18-іне келіп жеттеділер. Шул әйтіп, мен басқыштан түшкенде Талия әйті, қар әлі, дейден, екінші этаждан түшкәбіз енді. Исламия білә кіргәнейім, артистка білә шығып келем, дей. Шул әйтіп, Муса Жәлил памятнигі әлі ол вақытта қойылмаған еді. Шушында тау тұрап етейді. Шундан мен үшіп әлкеге түшерде болдым. Шушындай дәрежелі, шатлықлы, сүйгінішлі болды енді ол.